Ялгыз көймә су кырында Күптән инде мине көтә. Ерак илгә, туган җиргә Диңгез аша мине илтә. Ерак җиргә. Әткәй ел саен Коръән хаким иттерә, ди. Әйтелә ул Коръән хаким, менә 30 мулла җыелып бер ызбада укыйлар Коръәнне, бер-ике бер-ике сәгать эчендә укып бетерәләр шул, шул 30 кеше. И ишегалыбызда 30 ат анда, ниләр белән, авылдан килгәннәр, барысы да атлар белән, чаналар белән. И менә шундый тормышта без тордык, әз булса да. И шуннан кайтып, менә, шуннан кайтып, постепенно, постепенно эшли, эшли, бераз мисник булып, сыерлар, сарыклар саву, соеп, шуларны сатып бая башлаган. И шуның өчен безне кулак, мине школдан куалап чыгардылар, абыйларны председательный эшкә җибәрделәр, әткәйне төрмәгә алдылар. Үтәр иде сагышларым Ерак җиргә минем юлым. Татар телен саклау өчен үзеңнән ул зависит. Үзеңнән тора. Үзеңдән зависит. Онытмаска кирәк. Һәрвакытта искә төшерергә кирәк, шул син кем? Син мөселман, син татар, синең үзеңнең родной телең бар. И родной тормышыңны онытмыйсың. Нәрсә пешерергә, ничек ашарга, ничек эшләргә, бөтенесен мин помню, әниемнәр ничек пич ягалар иде, ничек пешерәләр иде, бәлешләр пешерәләр иде, зур-зур ниләр, Буханка, хлеб, әпиләр. Икмәк. Ну вот, аларны барысын да помню. Э, беләм, ничек өйләргә, ничек э, камырны басырга, аларны барысын да э, әниләремнән калган. Мин өйдә утырам, урамда буран. Тәрәзәдән карап, авызымны җырам. Это Тукай.